Байтағы жыршыбыз білімі бойынша педагог болса да, мәдәниет, сәнгать дөньясында қойнап яши. Яңадан-яңа жырлар яздыра, клиплар төшерә, туйлар, бәйрәмнәр алып бара. Сүзебез Айнур Халиев хакында. Гаиләдә дә ул үрнәк әти. Тормыш иптәше Алсу белән алар иркәләп, назлап, кечкенә кызлары Таңсылуны үстерәләр. Җырчы егетебез Айнур Халиевка иҗади уңышлар теләп, аның «Рәхмәт сиңа» җырда төшерелгән клипын карап үтик. Ничекенә сөйләп аңлатыймсың күңелдәге булган хисемне. Ятсам, торсам, назларыма тереп, кабатлыймын синең исемне. Рәхмәт сиңа, минем рәхмәт сиңа, язмышымның син ул бүләге. Ходаемның миңа дип язган, күкләргә язылган теләге. Рәхмәт сиңа, минем рәхмәт сиңа, язмышымның син ул бүләге. Ходаемның миңа дип язган, күкләргә язылган теләге. Күңелемне шатлыкларга төреп, көннәремне бәйрәм итәсең. Беләм инде, беләм минем кебек, очрашуны син дә көтәсең. Рәхмәт сиңа, минем рәхмәт сиңа, язмышымның син ул бүләге. Ходаемның миңа дип язган, күкләргә язылган теләге. Рәхмәт сиңа, минем рәхмәт сиңа, язмышымның син ул бүләге. Ходаемның миңа дип язган, күкләргә язылган теләге. Мин аңлыймын, мин тоямын барсын, мәрхәмәтле синең йөрәгең. Менә бүгенге көнемдә тормышымның син ул терәге. Рәхмәт сиңа, минем рәхмәт сиңа, язмышымның син ул бүләге. Ходаемның миңа дип язган, күкләргә язылган теләге. Рәхмәт сиңа, минем рәхмәт сиңа, язмышымның син ул бүләге. Ходаемның миңа дип язган, күкләргә язылган теләге. Ходаемның миңа дип язган, күкләргә язылган теләге. Күкләргә язылган теләге.